Сәлам кызлар, сәлам алайлар, сәлам аларның әтиәниләре һәм әби бабайлары. Шулай ук минем сәламымны үзегезнең песиләрегезгә дә җиткерегез. Нишләп дисезме? Чөнки без бүген зур һәм матур сынлы песине, кар барсын ясаячакбыз. Бик куркыныч күренсә дә, ул нәкъ сезнең мырауларыгыз кебек үк песи. Әйе, шулай. Сынны ясау өчен безгә бүген ачык зәңгәр су, ак, соры, кызгылт сары һәм кара пластилин кирәк булачак. Шулай ук пластик стек белән очлагач таякчыкны да әзерләп куярга онытмагыз. Шәп. Кар барсы кайда яши икән соң? Ул Казакстан, Үзбәкстан, Төрекмәнстан кебек илләр урнашкан Үзәк Азия тауларында яши. Әлеге илләр бездән бик ерак түгел. Шуңа күрә кар барсын бездә Татарстанда да бик яраталар. Эшне зәңгәр су пластилиннан башлыйбыз. Зур булмаган кисәк бүлеп ал да, кулларында тиге шарчык тәгәрәт. Аннары бераз озынча һәм яссы булган деталь яса. Аннары килеп чыккан гәүдәне кәгазь битенә ябыштыр. Бик яхшы. Дусларым, кар барсын икенче төрле ирбис дип татыйлар. Койрыгының бик йонлач була. Хәзер шул койрыкны ясар өчен зәңгәр су пластилинны бүлеп ал да, озынча буйчык тәгәрәт. Бу детальнең бер башы түгәрәк, икенче башы белән чагыштырганда киңрәк булырга тиеш. Килеп чыкты. Аны гәүдәнең арткы өлешенә ябыштырабыз һәм өчен бераз гына бөгеп куябыз. Аннары шул ук пластилиннан 4 кечкенә шарчык тәгәрәтеп, аларны читкә куеп торабыз. Алар ирбисның тәпиләрен ясау өчен кирәк. Хәзер минем арттан кабат әле дустым, шарчыкны менә шулай итеп буйчыкка әйләндер. Мин әзрәк ашыктым бугай. Әйдәгез дустым. Менә шулай. Шарчыкны шулай итеп буйчыкка әйләндер. Бер башын кыскарак итеп яса, икенчесен ничек бар шулай калдыр. Бераз түгәрәкләп кенә куй. Йомшак барсыбызның тәпие әзер. Ирбис йөргән кебек күренсен өчен, аны бераз гына ауштырып гәүдәгә беркетәбез. Минем арттан кабатлагыз. Тагын 3 тәпи ясыйсыбыз калды. Кар барсының тәпиләренең мендәрчекләре силәүсәннеке кебек үк йон белән капланган булалар. Ау вакытында ул 6 метр ераклыкка сикерә ала икән. Без бүген сезнең белән бик үзенчәлекле песи ясыйбыз икән. Әйеме дустым? Хәзер ирбисның башын ясыйк. Тик башта зәңгәр су пластилиннан кечкенә генә кисәк бүлеп алып, аны читкә куеп тор. Калган пластилиннан тиге шарчык тәгәрәт. Аннары шарчыкны яссырак ит. Кулларыңда менә шулай иттереп кыз. Детальның өстеген һәм кырыйларын тигезләп куярга онытма. Аннары бу детальны гәүдәнең өске өлешенә ябыштырып, кәгазь битенә бастырып куй. Менә шулай. Песиләр бик кызыксынучан булалар. Шуңа күрә һәр җирдә каранып, нәрсәдер эзләп йөриләр кебек. Тик ирбислар андый түгелләр. Кар барсы бик яшерен җәнлек. Яши торган урыннарында аны эзләп табу бик авыр. Йонының төсе аңа кыялар арасында да күренмәскә ярдәм итә. Без синең белән хәзер барсыбызның колакларын ясыйк. Зәңгәр су пластилинны икегә бүләбез, һәр берсеннән шарчыклар тәгәрәтәбез һәм бармакларыбыз белән аларны 3 почмакка әйләндерәбез. Алар яссы булырга тиеш. Аннары аларны баш өстенә ябыштырабыз. Менә булды, бик матур килеп чыкты. Шәп. Ак пластилин карга охшаган, шулай бит. Ирбисның яраткан яшәү урыннары нәкъ менә карлы таулар икән дустым. Бу пластилиннан без хәзер зур песиебезнең күзләрен һәм яңакларын ясарбыз. Бер кисәк аерып ал да, аны икегә бүл, шарчыклар тәгәрәт. Алар бик тигез булырга тиеш. Шарчыкларны кыста, сынның башына ябыштыр. Калган пластилинны икегә бүләбез. Шарчыклар тәгәрәтәбез. Тик булары зуррак булырга тиеш. Аннары ясый итәбез һәм күзләр астына беркетәбез. Менә шулай. Һәм икенчесе. Менә булды. Бик матур килеп чыкты. Кызгылт сары пластилин сынның теле һәм борынын ясау өчен менә дигән. Баштан икегә бүләбез. Беренче кисәктән кечкенә генә кишер ясыйбыз да читкә куеп торабыз. Икенче кисәктән башта шарчык тәгәрәтәбез һәм шул шарчыктан түгәрәк яссы тел ясыйбыз да песиебезнең яңаклары арасына ябыштырабыз. Ого, бу 3 таякчык бит.
ул безгә сынның борнын беркетергә ярдәм итәчәк. Күзләр һәм яңаклар арасына тишекләр ясыйбыз һәм очлы башын астка каратып менә бу кишерне беркетәбез. Таякчыкны әле алып куймыйбыз, аның белән ирбисның яңакларын, борын тишекләрен, авызын ясыйбыз. Кар барслары нәкъ менә шулай сөйләшәләр. Башка псиләрдән аермалы буларак, ирбис ырылдамый, ул мыраулый гына белә. Аның янында бик матур топлар да бар әле. Әйдәгез, дусларым, шул топларны ясыйк әле. Соры пластилиннан буйчык тәгәрәт һәм шуннан 18 кечкенә шарчык яса. Бу шарчыкларны әлегә читкә куеп торабыз. Менә шулай. Шарчыкларыбыз әзер диярлек. Шуннан тагын 2 шарчыкны өчпочмакка әйләндерәбез дә. Нишлибез, дусларым? Әлбәттә, аларны колакларыбызга ябыштырабыз. Менә булды. Моның кадәр шарчыкларда нишләтергә соң дисезме? Аларны бармаклар белән кысарга, аннары барысыбызның йонына ябыштырырга кирәк. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Кыйрыгыбыз да бик матур, әйеме? Ишына да ябыштырабыз. Хәзер инде башына. Күңеллерәк булсын өчен без аларны бергәләшеп саный да алабыз әле, әйеме, дусларым? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Безнең санап бетер әле. Бигрәк мөлаем пси килеп чыга. Тик ул усалрак булырга тиеш бит. Әйдәгез әле, ирбисыбыз куркынычрак күренсен өчен без аның башларын шулай итеп ясыйк. Кара пластилиннан 2 шарчык бүлеп ал да читкә куеп тор. Аннары бу пластилинны 2гә бүл дә, һәрбер кисәктән буйчыклар тәгәрәт. Аларны сынның күзләр өстенә ябыштыр. Таякчык белән ак түгәрәкләрдә тишекләр яса һәм шул тишекләргә күз караларын ябыштыр. Менә шулай. Булды. Ура! Сыныбызны стык белән бизисебез генә калды. Кар барсының гәүдәсе, кыйрыгы, бите, тәпиләре һәм аркасына сызыклар яса. Афәрин, дустым. Бик матур килеп чыга. Сәлам, ирбис. Мин әлегә сезнең белән сау булашам. Хуш, дустым.